Хей, сентябрь, синме бусагада? Неге булай ашыктырдың жайны? Без өлгөрөр идек күрешергә. Кай арада инде канат җәйдең? Кай арада өлгөргәнсең, белмим. Һаваларда тоташ син генә. Һәм җыелган җәйге хыял төсе. Тик өметләр җиргә сибелә. Зәңгәрлеге уңган тирән күкнең таш асфальтта салкын сулышың. Кылычларны читкә ташлыйм, сине җиңеп булмас инде сугышып. Һәм каламын басып сентябрьнең яңгыр тулып ашкан изенә. Сыйын, дисең. Әмма сулышыңнан яфрак-яфрак өмет өзелә. Нигә булай ашыктырдың көзнең җилләрен? Беләсең бит, августны мин нинди сызланулар белән җибәрдем. Вакыт белән бергә атлыйсы дип хыялланам инде ничә көз. Тик ай саен дөнья үзгәрүгә, йөрәкләрдә яна яңа төс. Берәр кайчан, бәлки, алга таба карап яшәүемне ташлармын. Тик әлегә бу юлы да әгәр октябрьне күрсәм бусагада, сентябрьне сагына башлармын.